Хайырлы иртә, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Қарлы сынау, 3 көн туташ яуган кордан ничек арынабыз? Алда нинди хаватыр шыкты? Сагынабыз, Әлфия Авзалова фонды һәм Туган авылын милли туристлык үзәге тагын бер даими мәдәни чара башлап җибәрде. Буадагы Шугалак район халкы өчен яңа ел алдыннан тагын бер күңел ачу урыны барлыкка килде. Чыгарылышыбызны яңа да һава торышыннан башлыйбыз. Синоптиклар фаразы буенча бүген кар явуы көтелми. Булганын да әле юллардан җыештырып бетерә алмадылар. Башкалабыз Казанда ял көннәрендә генә дә айлык явым-төшемнең 3тән 2 нормасы яуды һәм коммуналь хезмәтләргә бер тәүлек эчендә барысында җыештыру йөкләмәсе бирелде. Башкала мэриясендә тагын бер тапкыр автомобильчеләргә мөрәҗәгать иттеләр. Урамнарны чистартуга машиналар бик нык кымшаулый. Инде урамнарны җыештыру буенча сораулар туганда идарәче компаниягә мөрәҗәгать итәргә һәм ачык Казан системасында гариза калдырырга яки минем Казан телеграф каналга язырга була. Бүген 13 декабрьдә көндез һава температурасы 8 градус салкын. Юлларда көчле бозлавык, урыны белән кар өемнәре саклана. Республикада авыл хуҗалыгы ярминкәләре тамамлануга 2 атна вакыт калып бара. Исегезгә төшерәбез, алар 24 декабрьгә кадәр бара. Һәр шимбә көнне Казан шәһәренең 14 мәйданчыгында, шулай ук Татарстанның 26 муниципаль районында даими рәвештә уза. Сәүдә мәйданчыкларында социаль бәяләр куелган авыл хуҗалыгы продукциясе тәкъдим ителә. Әйтик, Нурлат районында да чираттагы авыл хуҗалыгы ярминкәсе узды. Нурлат районы халкы кайсы продуктларны үзитә? Хәбәрчебез белеште. Орҗигел Куралова милләте буенча үзбәк. Якты күл авылына килеп төпләнүенә 30 еллап. Ярминкәләрнең берсендә калдырмый. Үз хуҗалыгында үстергән кышкыртны шунда сата. Һәр көн менә Нурлат кешеләренә сатамыз. Бүтән кешеләрдән дә килеп алалар. Ит, сөт продукциясе, тозланма һәм кайнатмалар, яшелчә, ярминкәдә барысы да мулдан. Мамык авыл җирлеге товар киштәләре продукция ассортименты белән аерылып тора. Цены на все приемлемые. Һәр нәрсәгә бәяләр арзан. Барысы да безнең халык кулы белән эшләнгән. Экологик чиста ашамлыклар. Тәскирә Хәйретдинова авылда җитештерелгән продукциягә өстенлек бирә. Шуңа ярминкәләрнең берсендә калдырмый. Ярминкәдә атмасаң чыгам карап, кайдан нәрсә бар икән, юк икән. Бөтен нәрсә бар, Аллаһ икәнне беләсәң, булсын. Марат Кыямов күгәрченнәргә мөкиббән. Җәен аның хуҗалыгында канатлы кышлар аеруча күп була. Кышлыкка 10-15 пар гына калдырам ди. Үзе кебек үк хәвәскәр күгәрчен асраучы Хафиз Гафуров белән ярминкәдән тары сатып алырга гадәтләнгәннәр. Күгәрченнәргә салам. Тулаем ярминкәнең оештырылуын, товар ассортиментын, кеше һәм урта бизнесны үстерер өчен булган мөмкинлекләрне район җитәкчелеге дә бәяләде. Основная цель нашей ярмарки Ярминкәнең төп максаты шәхси ярдәмче хуҗалыкларны үстерү. Алар безнең районда яшәүчеләр өчен әлеге продукцияны үстерүгә һәм сатуга юнәлтелгән. Ярминкәдә районның 13 авыл җирлеге товар җитештерүчеләре, шәхси эшмәкәрләр катнашты. Алия Галиуллина, Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Яңа ел алдыннан Буа районы халкын шатландырып, ачык һавада Шугалак эшли башлады. Аны берничә ел элек игелекле быз республика программасы буенча урнаштырганнар иде. Бирегә район халкы елдагыча үз тимер аяклары белән дә килә ала, шулай ук прокатка да алу мөмкинлеге бар. Шугалакны беренчеләрдән булып, Буадагы хәбәрчебез Алсу Сәмигуллин да сынап карады. Біз сарайында массы күләм шуы вакыты шикләнгән, ачык мәйданчыкта исә үз тимер аякларын белән туйганчы шуарга һәм төрле уеннар оештырырга була. Шуңа да укучылар өчен Шугалак ачылу өчен мәгънәсендә яңа ел бүләге булды. Монда бик шат, классташлар белән кайттым монда. Бик яхшы монда ясадылар. Матур. Шугалак өчен бортларны 3 ел элек игелекле быз республика программасы кысаларында алганнар. Быз катламаның мәйданы стандарт 100 квадрат метр. Шугалак көн сайын 15 сәгатьтән кичке 9-га кадәр эшли. Үз тимер аякларын белән керү түләүсез. У кого уже нет своих коньков, работает прокат. Тимер аяклары булмаучылар өчен прокат эшли. 16 яшькә кадәргеләр өчен бәясе 50 сум, өлкәнрәкләргә 100 сум. Ачык Шугалак быз сарае янәшәсендә урнашкан. Спорт объекты янында җылытылган киенеп шишенү бүлмәләре дә бар. Яз җиткәнче биредә һәр көнне тимер аякта шуарга мөмкин булачак. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
Масштаплы вакыйга. Мәскәүдә Союзлар йортының колонналы залында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүенең 1100 еллыгы уңайыннан йомгаклау тантаналары узды. Вакыйга Владимир Путин карары белән федераль бәйрәм статусын алды. Тантана мизгелләрен тагын бер кат хәтерләрдә яңартыйк. Идел буе Болгары урта гасырлардагы иң зур дәүләтләрнең берсе була. Аның башкаласы Болгар шәһәрендә 922 елда ислам дине дәүләт дине буларак кабул ителә. Бу вакыйга көнбатыш һәм көнчыгыш традицияларын тоташтыручы Россия цивилизациясын булдыруны билгели. Һәм менә 1100 елдан соң 2022 елда Россия ислам дөньясының бер өлеше булуын искәртте. Хотел бы поблагодарить тоже всех, кто принимал участие в чествовании, праздновании тысячелетия в рамках работы России, Исламский мир, Казань саммит. Отдельно я хочу поблагодарить нашего президента Владимира Владимировича Путина. Это благодаря нашему президенту, ему аплодисменты. Этот праздник, он был общефедеральным. Дистәләгән фәнни конференциялар, күргәзмәләр, форумнар, конкурслар үткәрелде. Мәчетләр ачылып, дини басмалар чыгарылды. Biz Allah'a şükür Kur'an'ımızı yaza başladık. O Россия tarixinde birinci tapkır. Это международная комиссия onu тикшерәчәк. Әлбәттә, мәгълүм булганча китапларыбызда шундый бер сүз бар. Кур'ан нузила фил Хиджаз, Кур'ан ул Хиджазда ингән, ва курия фил Миср, Мисрда укылган, ва кутиба фил Стамбул, Стамбулда язылган, ва туба фил Казан, Казанда басылган. Аллаһ шөкер басылган да һәм язылган да ителәчәк ала берсен. Россия ислам дөньясы Казан саммит, халыкара икътисади саммиты май айында Казанда 64 илдән вәкилләр җыйган иде. Тагын бер мөһим вакыйга изге Болгар җыены. Анда бөтен дөньядан 20 меңнән артык кеше, төрле дин вәкилләре катнашты. 20 майда Казанда Яңа Җәмик мәчетенең беренче ташы салынды. Дин ул ниндидер ул безнең тормышыбызның нигезе генә түгел. Ул мөхит. Һәм бу мөхитнең матурлыкны без бу күргәзмәдә күрсәтәбез. Казан дәүләт мәдәният институты студентлары кулы белән булдырылган бу картиналарда урта гасыр чагылдырылган. Алар Мәскәү өлкәсе мөселманнарының диния нәзарәте үтенече буенча языла. Менә дин буенча егетләрем, кызларым шул кадәр алар Мәккәдән китеп, ислам дине дип йөриләр. Мин шуңа бик шатмын. Мин бәхетлемен, шул кадәр бәхетлемен ислам белән бергә аяк атлаганга. Россия ислам дөньясы Казан саммит халыкара икътисади форумында киләсе елдан федераль дәрәҗәдә булыр дип көтелә. Бу Россиянең көнчыгыш илләре белән якынаюга тагын бер адым. Алия Галиуллина, Эльвира Файзуллина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары, Мәскәү. Мәгариф илкүләм проекты барышында цифрлаштыру елында Татарстан мәктәпләрендә цифрлы лабораториялар барлыкка килде. Алар өлкән сыйныф укучыларына физик һәм табигый күренешләрне тикшерергә ярдәм итә. Бу һәм башка темалар белән парламент хәбәрләрендә Алия Галиуллина таныштырыр. Фәрит Мөхәммәтшин халыкара хезмәттәшлек проблемалары буенча закон чыгаручылар советы утырышын үткәрде. Төп тема икътисади һәм мәдәни элемтәләр географиясын үзгәртү һәм дус тәнә илләр белән хезмәттәшлекне көчәйтү мөмкинлекләре турында фикер алышу иде. Хәзерге шартларда халыкара хезмәттәшлекнең яңа юнәлешләре, төбәк һәм муниципаль дәрәҗәләрдә төгәл логистик элемтәләр кирәк. Сегодня и министр иностранных дел Сергей Викторович Лавров ставит задачу искать возможности ориентироваться на азиатско-тихоокеанские регионы, на исламские территории, с которыми дружба, взаимодействие, взаимоотношения наиболее крепки. И президент Татарстана, который возглавляет группу стран исламского сотрудничества, много усилий прикладывает для того, чтобы мы активизировали свою работу. Депутатлар салым салуның гадиләштерелгән системасын бюджет һәм икътисад комитетларының уртак утырышында тикшерде. Яңалыкның барлык уңай якларын федераль салым хезмәте идарәсе башлыгы җиткерде. Марат Сафиуллин фикеренчә, гадиләштерелгән система кешеләрнең дә, компанияларның да чыгымнарын киметә. Тагын бер яңалык киләсе елның гыйнварыннан оешмалар һәм эшмәкәрләр салымнарны һәм иминiyet кертемнәрен бердәм салым түләү белән күчерергә тиеш. Ул һәр айның 28-нче көнендә булачак. Һәр кемнең үз салым хисабы була, аны тулыландырырга мөмкин.
Ilme toktаларының хатасыз ике телдә язылуына ничек ирешергә? Парламентта илме токталардагы хаталарны ачыклау буенча конкурска йомгак ясалды. Татарстан бүтін татар дөньясы өчен үрнәк булырга тиеш. Татар теле дөньяның иң камил 14 теленең берсе булып тора һәм ул һәр яклап саклауга, үсешкә лаек дип билгеләп үтте парламент рәисе урынбасары Татарстан халыкларының татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов. Битендә бийек Тукай ватаны буларак инде арчаны һәр кемнең күрәсе килә Тукай ватаны булгач, бийек әдәбият шәхесләребез шуннан битен дистәгә якын безнең халык шагыйрьләребез, язучыларыбыз. Шуңа күрә арчаны ничектер бу мәсьәләдә бөтен кешенең үрнәк итеп күрәсе килә. Шуңа күрә күренгән кимчелек арчада ул ничектер кычкырып тора дип әйтик инде. Башкалар гаҗәпләнә аңа. Безнең Казаныбызда да кимчелек биниһаят күп. Шаллыда да ул бөгелмә башкаларына әйткәндә юк әлмәтләрне эш итә барыбызга да. Белемнең нигезе эксперимент. Мәгариф ил күләм проекты барышында цифрлаштыру елында Татарстан мәктәпләрендә цифрлы лабораториялар барлыкка килде. Алар өлкән сыйныф укучыларына физик һәм табигый күренешләрне тикшерергә ярдәм итә. Мәгариф ил күләм проекты нигезендә цифрлаштыру елында Татарстан мәктәпләрендә цифрлы лабораториялар барлыкка килде. Бу җиһазларда барлык үлчәмнәр махсус датчиклар белән билгеләнә, экспериментның барышы графика һәм диаграмма рәвешендә компьютер экранында чагылдырыла. Таҗик Гыйззәт исемендәге 3нче мәктәп укучылары 4 юнәлеш буенча мобиль цифрлы лабораториялар, экология, биология, химия һәм физиология буенча анализлар ясый. Все интересно. Ты сидишь, это график, что-то идет, это наблюдать очень интересно. И самому делать тоже. Яңа цифрлы лабораториялар балаларның фән белән кызыксынуына уңай йогынты ясый. Бу белем бирү стандартларын үзләштерүнең яңа дәрәҗәсе, балалар өчен яңа мөмкинлекләр. Мәгариф ил күләм проекты буенча точка роста үзәкләренә мондый лабораториялар Әгерҗе районында гына түгел, Татарстанның йөзләгән мәктәбенә дә кертелде. Цифрлаштыру дөнья дәрәҗәсендәге тенденция. Димәк, Татарстанның авыл укучысы да иртәгә көндәшлеккә сәләтле булачак. То, что цифровизация уже входит в муниципальные районы, в сельские школы, это, безусловно, поддержка нашей республики, поддержка президента, наши предприятия, которые уже разрабатывают технологии, связанные с цифрой, с обучением подрастающего поколения, а это трудовые, инженерные кадры, это кадры, те, которые будут строить нашу экономику республики. Мәгариф ил күләм проекты нигезендә яңа цифрлы лабораториялар Казаннан Татарстан мәктәпләренә генә түгел, Россиянең башка төбәкләрендәге точка роста үзәгенә дә җибәрелә. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында республиканың дәүләт җыр һәм бию ансамблінің 85 еллык уңаеннан безгә 85 дип исемләнгән бәйрәм концерты үтте. 1937 елда оештырылган Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбле уникаль коллектив. Аның репертуарында татар халкының милли традициялары саклана һәм пропагандалана. 85 ел эчендә 50-дән артык уникаль программа, күп санлы аерым номерлар һәм композициялар булдырылган. Бәйрәм концертын Фәннур Хәсәнов һәм Владимир Юрков та күреп кайтты. 1937 елда оештырылган Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбле уникаль коллектив. Аның репертуарында татар халкының милли традицияләре саклана һәм пропагандалана. 85 ел эчендә 50-дән артык уникаль программа, күп санлы аерым номерлар һәм композицияләр булдырылган. Әлеге коллектив сәхнәдә бер юлы 4 сәнгать юнәлешен күрсәтә: музыка, бию, җыр һәм костюм. Постараемся. Без яраткан тамашачыларыбызны үзебезнең җылы карашыбыз, хөрмәтебез белән каршылап озатырга тиешбез, чөнки алар бездән шуны көтә. Иң олы тамашачыбыз ул ветераннар, концертта катнашучы балалар. Һәрберсенең дә күңелендә бары тик җылы хисләр генә калсын иде. Ансамбльнең иҗади йөзен формалаштыру эшендә күренекле фольклорчылар, композиторлар, балетмейстерлар, рәссамнар, язучылар катнаша. Күп гасырлар
яшәп килгән музыка, җыр, бию һәм әкият бәетләргә нигезләнеп тудырылган шын нәфис вокаль хореографик композицияләр ансамбльнең әле дә сыналган юлдашлары булып тора. Бик күп тамашаларның геройлары бүген залда, алар ветеран артистлар. Аларга бүген дан һәм хөрмәт. Менә ансамбль һәр елны үзенеңчә матур программалар чыгара. Безнең бик күп программа. Сез бит инде беләсез аларны. Шуңа күрә без тик тормыйбыз, изләнеп торабыз. Хәзер бик еш фольклор белән эшлибез. Шушы ансамбльгә Казан музыка училищесын бетергәннән соң 67 елда шушында килеп кирдем. Әле әйтәсем килә, хәтта бүген дә киткәнем юк шуннан. Бөтен яшьлегем шушында узып китте. Һәр вакытта без бит юлда булдык. Сәяхәттә. 3 ай чыгып китәдерик. Ә ул поездка елга 3 тапкыр буладыр. 70 елда мин килеп ансамбльгә эшкә кердем. 1 ел эшләдем солистка булып. Керү белән чыгып киттек Урта Азияга. Бөтен шәһәрләрен йөреп алдык. Мин шунда солировать иттем, җырладым, кунак кызы булып, аулагыйда. Аннан соң инде еллар үтте, мин ансамбль белән органы үсмәдем. Тарих белән кызыксына идем. Мин килеп йөри идем ансамбльнең концертларына. Мәкаләләр күп кенә барлыкка килде. Ансамбльнең 70 еллыгына китап яздым, тарихын. Әлеге тамашаны буыннар алмашынуы, буыннар бәйләнеше дип тә атап булыр иде. Чөнки ансамбль коллективы һәр вакыт яшь талантлар белән тулыланып тора. Татарстан Республикасы Дәүләт җыр һәм бию ансамбле каршында эшләп килүче балалар вокаль хореография студиясендә тәрбияләнүчеләр дә ансамбльнең дәвамчылары үз иҗатларын тәкъдим итте. Әйтеп үтү урынлы булыр, хәзерге вакытта студияда 5 яшьтән алып 12 яшькә кадәрге 50-гә якын бала шөгыльләнә. Әле кичә генә без Мәскәүдә идек. Кремлевский дворецта чыгыш ясадык. Хәзер инде менә бүген үзебездә, Казанда, үзебезнең театрыбызда, үзебезнең яраткан тамашачыбызга һәм ветераннарыбызга, үзебезнең милли җырларыбызны, милли биюләребезне һәм милли киләребезне күрсәтәбез. Аллага шөкер, үзебезнең студиябыз, балалар студиясы катнаша. Менә преемственность поколенияләр бит инде урыша. Бүгенге көндә кичкенә балалар күбрәк эстрада җырларын җырлыйлар, ә безнекеләр зәбәрҗәтләрне, озын көйләрне башкаралар. Һәм инде үзебезнең биючеләр белән егетләр биюләрендә катнашалар. Һәм инде үзебезнең танылыклы гармонда биюләр, шуңа күрә матур биюләр белән, матур җырлар белән без үзебезнең килгән тамашачыбызны каршы алып, матур итеп концерт куябыз. Тамашачылар 30-дан артык концерт номерын күреп хозурландылар. Ансамбльнең 100-дән артык артистлары мактаулы исемнәр, мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. Фәннур Хәсәнов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Әлфия Авзалова фонды һәм Туган авылы милли туристлык үзәге тагын бер даими мәдәни чара башлап җибәрде. Ни өчен ул ел ахырына калган? Анда кемнәр катнаша? Бу сорауларга җавапны Мөршидә Җихан белеп кайтты. Халыкларның җаны ул моң диләр, бездә дә җыр диләр. Әнә шундый моңлы җырлар бүләк итте Казан тамашачысына премьер төркеме. Әлбиттә нык толкынланабыз. Беренче концерт шундый форматта ышанып калабыз. Казан тамашасы әлбиттә матур итеп каршы алыр һәм кабул итер дип ышанып калабыз. Премьер төркеме Казан тамашачысы өчен таныш та, әмма тулаем диярлек таныш та түгел, чөнки алар Башкортстанның Уфа шәһәрендә яшәп иҗат итә. Син сазыңны уйнадың җыры белән башланып киткән концертта ялгыз җырларда, дуэт буларак башкарылган җырларда тәкъдим ителде. Иҗатташ дусларын, якташларын җыр бәйрәме белән котлап килгән Филүс Каһиров чыгыш ясаганчы ук, "И Ходаем, бузмасам гына ярар иде" дип үзенә хәер хаклы булырган дәде. Менә бүген килдем, үзем дә катнашуыма шатмын, рәхмәт егетләргә чакырганнары өчен.
Һәм менә шушы хәләттә булуыма бу инде минем өчен бик шатлыклы истә калырдай менә шундый вакыйга. Казан тамашачысы сайланучан таләпчәнлеген истә тотып, туган авылым милли туристлык үзәге җитәкчелеге Әлфия Авзалова фонды белән берлектә яңа проектны премьер төркеменнән башлаган. Безнең теләк шундый цикл эшләргә. Менә ай сайын менә танылган безнең җырчыларга, менә премьер алар Башкортстаннан җегетләр. Мин аларны бик яратам. Премьер төркеме җатын күзәтеп баручылар һәм үз итүчеләр Башкортстанда гына түгел, Татарстанда да шактый. Еш очрашабыз, алар якын дуслар, алар искиткеч җырчылар. Һәм менә бу бәйрәм минем өчен, алар өчен бик мөһим һәм безнең тамашачы өчен бик мөһим, чөнки без шундый матур, тавышлы, сәләтле егетләрне тыңлый алабыз. Бу премьер төркеме безнең татар эстрадасыннан 1-2 баскычка югары торалар. Чөнки монда тавышның көрлеге, диапазон, репертуар, бу инде нитеге мәхәббәт турында гына лә-лә-лә дип җырлаган җырлар түгел, мәгънәле, дөнья күләм классикага кергән җырлар. Шуңа күрә мин һәрбер кеше тыңларга кирәк дигән фикердә торам. Мөршидә Җихан, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары. Пирамида концертлар залында Республика күләм Татар кызы 2022 бәйгесенең финалы узды. Анда барлыгы 11 кыз катнашты. Финалның темасы мәгърифәтчелек иде. Татар кызы 2022 бәйгесендә Актаныш районында туып үскән Татар информ агентлыгы журналисты Энҗе Габдуллина гран-при иясе булды. Аңа милли хәситтә калфа һәм 60 мең сумлык сертификат бүләк ителде. Казан гүзәл 2022 исеменә Казан кызы Зәринә Әглиуллина лаек булды. Шулай ук барлык катнашучы кызлар төрле номинацияләрдә җиңү яулады. Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров сүзләренчә, Татар кызы бүгенге көндә тулы бер хәрәкәткә үрелде. Бу матурлык бәйгесенә түгел, бәйгедә катнашучы кызларыбыз ана теле һәм милләт сагында да тора. Шулай ук шушы көннәрдә Пирамида концертлар залында елның төп вакыйгасы Болгар радиосының 10-нчы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы узды. Татар эстрадасының танылган җырчылары белән рәттән яшь җырчылар бер сәхнәдә алтын йолдыз сынына ия булды. Аңа кемнәр лаек дип табылды? Искәндәр Гыймалдинов репортажында. Салкын көннәрдә җылыныр өчен ни эшләргә кирәк? Әлбәттә инде татар җырларын тыңларга. Менә инде Болгар радиосының 10-нчы милли музыкаль премиясе дә бирелде. Пирамида залында Болгар радиосы 10-нчы музыкаль премия тапшыру тантанасы гөрләде. Тамаша 2 бүлектән торды. Болгар радиосы премиясе юбилей изге Болгар җирендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына туры килде. Шул сәбәпле беренче бүлек Кара Пулат операсы үзегеннән башланды. Менә шулай декабрьгә кергәч Болгар радиосы гадәттәгечә ел нәтиҗәләре ясый. Безнең бүген Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Әлеге тантананы 30 номинация, шуларның 12-се ул Кайнар хит теләре проекты җиңүчеләре, ягъни тамашачы тавыш биреп сайлап алган җырчылар. Инде калган 12-сен без радионың сәнгать советы белән сайлап алабыз. Кайсы җыр күбрәк соралган радиода, кайсы җырга интернетта күбрәк игътибар бирелгән, менә шуларның барысы да исәпкә алып, башка номинациялар да булдырылды. Һәм инде төп үзенчәлегебез без җырчыларны гына түгел, авторларны да сәхнәгә чыгарып, шулай бүләкләйбез. Кайнар хит җиңүчеләреннән кала ел дәвамында Болгар радиосында еш соралган һәм халык күңеленә кергән җырлар да алтын йолдыз сыны белән бүләкләнде. Әлбәттә, бу инде тамашачының безнең җырларыбызны, безне кабул итү һәм шушы премияга ирешкәч, әлбәттә инде безгә ниндидер нәтиҗә дигән сүз, без бик шат. Безнең өчен ул бик зур бәйрәм. Менә хәзерге вакытта сәхнә артында шулай ук артистларны аралашабыз бит инде. Һәрберебез сөйлибез, ел дәврендә нәрсә булды, кем кая барган, нәрсә эшләгән, нәрсә булып чыккан, әле нәрсә өстендә эшлисе бар. Әйтик, Салат Фатхетдинов, Гүзәл Уразова, Филүс Кахиров, Ришат Төхвәтуллин кебек танылган җырчылар янәшәсендә Анастасия Макарова, Марат Яруллин да алтын йолдыз сынына ия булды. Искәндәр Гыймалдинов, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Бүген халыкара скрипка көне. Шул уңайдан хәерле көн Татарстан тапшыруына кунакка танылган скрипкачы Муса Җәлил исемендәге премиясе лауреаты Динә Закирова килер дип көтелә. Ә мин Чулпан Амири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.